Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте барчабызга ирешсен иде. Студиябездә кунакта Татарстан Республикасы мөселманнарының Диния нәзарәте рәисе, олуг галимебез, мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Вә алейкум ассалам вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Камил хәзрәт, инде вакытны озакка сузмыйча беренче сорауга керешсәк иде. Менә шушы 2021 ел үтеп бара, әлбәттә, ул үзенең яхшы һәм күңелгә кереп калган вакыйгалары белән истә калыр. Әмма шулай да алдагы шушы ел, безнең 2021 ел, аның нинди нәтиҗәләре булды, дини нәзарәт өчен нинди мөһим казанышлары булды һәм ни өчен, шулар турында бер нәтиҗә ясап, йомгак ясасагыз иде. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи вахдә, вассалату вассаламу аля ман ла набия ба'да. Мин үзем өчен бер заметка кебек ясадым. Чөнки эшләребез бик шактый күп булды, Аллаһка шөкер, сезнең белән бергәләшеп э, әйбәт нәтиҗәләргә ирештек дип саныйм. Беренче чиратта ел башында без онлайн беренче дөньяда, дөньяда дип әйтеп була, татар мәдрәсә ачтырган идек. Бер елда 50 мең шакирт язылды, 400 шакирт э, сертификатка ия булды, Аллаһ шөкер. Хәтта мин географияне карыйм, хәтта Кытайдан да, Франциядән, США-га кадәр э, шактый күп кеше катнашты, укыйлар, Аллаһ шөкер, бик нәтиҗәле булды дип әйтеп була. Икенче чиратта берничә ел элек без башладык Казан компьютер Казан шрифтны булдырырга тырыштык. Аллаһ шөкер, шул турында без күп уйладык, чөнки 12 елда нәкъ шул бинада без Илдус хәзрәт белән эшләгәндә э, Казан басманы бастыр бастыру турында уйлаган идек. Бастырырга тырыштык. Аннан соң төрле-төрле фикерләребез булды. Хәзер ничек бастырабыз аны? Мировой стандарт, стандартка туры килми, яшьләребез укымый, чөнки мәгълүм булганча, Казан басмабыз 172 тапкыр басмага бирелде Казанда. Һәм, әлбәттә, стандарт булмады. Кайбер нөсхәләр 700 дән артык сәхифә, кайбер нөсхәләрдә 575 сәхифә. Аннан соң хәзерге вакытта мировой стандарт бар. Ул нәрсә турында сүз бара? Хәзер сахифә ахырында аят бетәргә тиеш, чөнки хафизлар өчен ул уңайлырак. Шундый стандарт бар. Чамалап 600 бит булырга тиеш хәзерге вакытта. 15 юлдан тора торган сахифә. Һәм кызганычка каршы безнең мусхаф шуңа туры килми. Яшьләребез теге күбрәк гарәп нөсхәләргә яисә төрек нөсхәләргә мөрәҗәгать итә. Э, шуңа күрә 16 елда без яңадан компьютерда җыеп Коръән бастырдык. Э, әлбәттә, иске теге борынгы аутентичный мусхаф турында уйлаган идек. Чөнки кайбер мәсьәләләрдә, кәлимәләрдә ул рәсми Усманига туры килми. Мәгълүм булганча, 1909 елда э, зур шура уза Казанда. Шура нәтиҗәсендә 57 хата табыла. Иске Казан басмабызда аны төзәтергә дип кушалар галимнәребез, ләкин кызганычка каршы революция, мәгълүм э, сәбәпләр булды, э, бастыра алмадылар. 16 елда без бастырырга тырыштык, ләкин барыбер шрифт шул ук шрифт түгел, компьютерный, современный, аның ниндидер теге тәме юк. Э, аннан соң без Төркиядә бер хаттатны таптык, Мухаммад Абай дигән галим, Анкара, ой, Мармара университетында ул декан булып эшли. Мөрәҗәгать иттек. Сез үзегез беләсез, һәрбер хәрефне теге сканировать итеп, хәзерге вакытта, Аллаһ шөкер, бу шрифт компьютерный форматта бар. Киләчәктә аны куллана алабыз. Мәсәлән, марокканский шрифтны карасак, ул да матур түгел. Ләкин аларга хас, алар аны ярата. Бу шрифт тә ул үзебезнеке, иншалла, киләчәктә китапларыбыз шул шрифт белән басылачак. Э, Бу шрифт белән инде сезне бүлдерәм, э, Коръән генә түгел, гади китаплар да. Әлбәттә, әлбәттә, башка китаплар да басылырга тиеш дип уйлыйбыз, э, чөнки ул ачык. Бәлки кемгәдер ошамаса да, ул бар ул үзебезнеке. Ну, бер караганда безнең бит инде бабайларыбыз э, шул китап, шул шрифт белән бастырганнар китапларны. Әлбәттә, ул таш басма шрифты дип әйтеп була, таш басма. Э, иншалла, аннан соң безнең китапларыбыз аерылып торыр. Чөнки э, Мухаммад Заһид Кәүсәри шейхыбызның шундый бер китабы бар. Хусну тақады аля сир Абу Юсуф Кады. Абу Юсуф турында 94 нче биттә. Ул э, Матбуатул Казан турында әйтә. Казанда басылган китаплар турында әйтә. Алар а'аззу мин махтутати алемил ислам дип әйтә. Бөтен дөньяда таралган э, э, мусульманнарның кулъязмалардан да өстенрәк. Чөнки иске басмаларда хата булмаган дип әйтәләр галимнәр. Шуңа күрә аларның урыны аерым. Күп, күп галимнәр кая барсак та Казан китаплары турында хәбәрдар, сорыйлар. Шуңа күрә бу безнең шрифт, иншалла, киләчәктә аны кулланырбыз. Тагын, әлбәттә, былтыр, инде, инде быел дип әйтеп була, былтыр 100 мәчеттә татар курслары, татар теле курслары узды. 6 ай дәвамында Риода махсус программа эшләнде. 1500 дән артык кеше катнаш, катнашты. Һәм бик э, кызыклы әйбер булды. Э, э, Яшел Үзәннән мухтасиб шалтырата, ике урыс апа килде татарча үзләштерергә, татарча өйрәнергә. Нәрсәгә кирәк сезгә? Яшьләр дә түгел. Күршеләребез татар булганга күрә, безнең дә өйрәнәсебез килде. Әз-мәз булса да өйрәнделәр, Аллаһ шөкер. Әлбәттә, күп конференцияләр узды, алар турында әйтеп э, әйтмим инде. Күп төрле конференцияләр, укулар, э, творческий иҗади конкурслар, теге Таян Аллага, Илаһи моң, э, оста вагазчы һәм башкалар. Тагын ассызыклап әйтәсем килә, журналистлар арасында журналистлар өчен Динем ислам, милләтем татар дигән конкурс узды. 434 эш тәкъдим ителде. Э, минемчә, бик файдалы. Аннан соң Изге аманат конкурсы, әлбәттә, иң әйбәт имам хатып, э, имамнарыбызны билгеләдек, аларның эшчәнлеге турында сөйләштек. 18 җиңүче булды, Аллаһ шөкер, 200 э, финалист арасыннан 18 э, җиңүче. Анда, ялгышмасам, 6 номинация иде, чыннан да теге яшьләр белән дә эшләүчеләр, замана технология белән эшләүчеләр, мәчетләр. Шулай киләсе киләсе елда да дәвам дәвамлы булсын проект, чыннан да бөтен Татарстанга теге киң танылган проект булып чыкты һәм имамнарыбызның эшен э, югары һәм э, мөһим икәнен күрсәтә торган бер проектлар булды бу чыннан да. Шиксез, әлбәттә. Тагын бер проект ул Туган батыр. Бу проектны без Туган авылым комплексы белән бергәлектә эшлибез. Әлбәттә, бу фикер Аллаһ шөкер, шундый кешеләр бар, Радик әфәнде, Радик Мухарлямович кебек. Бу фикер күптән бар ие, чөнки, мәсәлән, иртәгә бер Сабантуй буласы булса, Сабантуй булса, әйдәгез, милли киемнәребезне киябез дип әйтсәк, ничек киенәбез? Чигелгән түбәтәй, теге артист сыман булабыз бөтенебез. Ә батыр, батыр образы югалды, батыр образы юк. Чөнки хәзерге вакытта мин теге татар кылычлары белән кызыксынам. Дөньяда бары тик 14 кылыч сакланды. Бетерделәр. Юк алар. Мәсәлән, кавказская шашка дип әйтсәк, теге казачья шашка дип әйтсәк, э, без беләбез. Э, хәлбуки ул 18 гасырда гына барлыкка килде, килгән әйбер. Чөнки черкесский шашкадан э, чыккан. Хинд шамширы дип әйтсәк, катана дип әйтсәк, теге теге богатырский меч дип әйтсәк, шулай бит? Ә татар кылычы ниндирәк, ничегрәк булырга тиеш, шуның турында бер фикеребез юк. Аннан соң татар батырларыбыз ничек киенгән? Һәм кызганычка каршы, балаларыбыз теге Спайдерменны таный, Железный теге человекны таный, ә татар батыры ничегрәк булырга тиеш э, һәм аның образы турында бер фикере юк. Үзебездә дә юк, шулай бит? Шуңа күрә бу фикер турында без уйладык. Әлбәттә, ДНК кебек шундый образ булдырырга кирәк. Шундый образ булырга тиеш. Чөнки э, теге төрле-төрле киноларда да татарларыбызны хәзерге вакытта теге хәйләкәр буларак күрсәтәләр. Теге батыр түгел ул. Теге куркак, хәйләкәр, э, теге Кавказ халыгы булса алар батырлар, ә безнекеләр вот шундый. Шуңа күрә бу фикерне үзгәртергә кирәк. Әлбәттә, безнең батырларыбыз булган. Теге Камыр батырдан башка безнең батырлар булган бит, булырга тиеш. Шуңа күрә шул турында без уйладык. Иншалла, киләчәктә шундый э, пәһлеван, батыр турында мультиклар да төшереләчәк, комикслар да булырга тиеш. Балаларыбыз э, шуннан үрнәк алсыннар. Инде аласы балаларга сөйләргә әкиятләр дә, бәлки хәтта ки мәктәп программаларына кереп китеп, нәкъ менә инде балаларны тәрбияләгәндә үк кино булса, аннан соң теге мультик булса, комикс, әкиятләр. Теге Зульфат Хәким, Аллаһ шөкер, тотынды. Иншалла, хәзер беренче әкият яза ул. Бик кызыклы килеп чыга. Анда теге сюжетлар да шундый э, без уйламадык та. Э, һәм э, беренче чиратта ул татар телендә языла. Аннан соң татарчадан урысчага, инглизчага, арабчага күчереләчәк. Шундый. Әлбәттә, тагын нәрсә турында әйтәбез? Әлбәттә, күп китаплар басылды. Төрле-төрле регионнарга барып, Кәлам Шәрифебез турында без чыгышлар ясадык. Безнең хәзрәтләребез дә катнашты. Аннан соң Коръәнгә кагылышлы яңа Казан басма әзерләнде, иншалла, киләсе елда ул басылачак. Бу яңа шрифт белән. Яңа шрифт белән. Әлбәттә, дөнья международный стандартларга ул туры киләчәк, Аллаһ шөкер. Һәм беренче чиратта без ике китапка таяндык. Э, Фавайду мухимма, Марҗани хәзрәтебезнең Фавайду мухимма китабына һәм икенче Тасхих Расмихат Муса Җуруллаһ Бигиевның. Бу ике китап Расым Усмани турында сөйли. Аннан соң киләчәктә безнең башка бер проектыбыз бар, кул язма Коръәне. Рукописный Коръән дип әйтәбез. Аллаһ шөкер, безнең хаттатларыбыз бар. Кемдер нәрсә теге мактанып йөрсә дә, Аллаһ шөкер, Рәсәйдә АЙОФИ сертификатка ия берничә кеше булса да, бөтенесе Татарстанда. Аннан соң хафизларыбыз Аллаһ шөкер бар, башка регионнарда да бар, ләкин курра хафизлар өч кеше э, Рәсәйдә. Ягъни ун кыраат буенча укучы, алар бөтенесе Татарстанда тора. Э, икесе татар. Берәү таджик булса да, ике, икесе татар. Бу чыннан да куандыра тагын. Аллаһ шөкер. Э, һәм иншалла бу китап чыгачак. Аның турында теге бик э, сөйләсәк, аны күп сөйләргә кирәк. Нәрсәсе белән аерыла, әлбәттә, беренче чиратта шрифт белән аерыла. Аннан соң Рәсми Усманиягә туры киләчәк. Һәм э, бу кул киләчәк Теге булачак кулъязма турында без комиссияне булдырдык. Комиссия башында Маъмун Шабан Рауи булачак. Маъмун Шабан Рауи барыбыз таныйбыз, пәйгамбәребезнең нәселеннән. Ул инде Казанда булды. Казанда булды. Мөфтияттә. Шул ук вакытта ул Дубайда Коръән тикшерү буенча комиссиянең рәисе булып тора. Шуңа күрә ул теге урамнан килгән кеше түгел, теге бик галим кеше. Әлбәттә, төрле-төрле конкурслар турында без әйттек. Аннан соң мобиль кушымталар ясалды. Әлбәттә, Коръән тәфсире, Коран тәфсир урысча, Коръән нокта тәфсир татарча. Алар бушлай Android һәм iOS өчен булдырылды. Шунда эшли Play Market App Store-да аны бушлай Йөкләп була. алып йөкләп һәм кулланырга була. Болар инде бу ике приложениедә э, Кәлам Шәриф перевод смыслов һәм Кәлам Шәриф мәгънәви тәрҗемә китапларына нигезләнгән шуларның Алар, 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 шулар, әйе. әйе. Һәм элек теге былтыр э, гарәп телендә, теге 16 елда чыккан э, Коръән э, ул да бар. Унга якын безнең ун төрле-төрле э, кушымта. Чыннан да намаз Хәзер бар, вакытлары да, Аллаһ әйе, кыйбла табу ни дә бөтен әйбер бар. Гыйбадәт исламия дә булган, Әйе. намаз вакытлары, хәл, хәләл гид һәм башкалары. Әлбәттә, мәдрәсәләребез эшли. Әйтик, АЮФИ турында мин әйтеп уздым. Быел өч кеше э, сертификатка ия булды. Безнең Булат хәзрәт, безнең казыебыз, мөфтиятебездә эшләүче доктор Идрис, безнең академиябезнең докторы. Һәм ялгышмасам, Риудан Камила булырга тиеш. Риуда укытучы. Аллаһ шөкер, төрле-төрле кайбер хәзрәтләр мактаналар, бездә яхшырак, теге Мәскәүдә яхшырак, тегендә монда, ләкин Аллаһ шөкер, безнең шундый специалистларыбыз бар. Без эш белән күрсәтәбез. Елдагыча уза торган безнең олимпиада, университетлар һәм мәдрәсәләр арасындагы олимпиада ул Риода уза, Аллаһ шөкер, зур күрсәткеч. Чөнки кайбер мәдрәсәләр без көчле, көчле түгел дип беләсе килсә, олимпиадага катнашып урын алсалар, димәк, сез көчле. Шуның өчен олимпиада кирәк тә. Хафизлар өчен, спортсменнар өчен алар кирәк. Э, хәзер төзекләндерү эшләре бара Мухаммадия мәдрәсәбездә. Әлбәттә, планнарыбыз бик зур. Э, хәзер бу э, борынгы тарихи бина аны ачтырдык. Хәзер шунда укыту эшләре алып барыла. Анда мусалла, намаз бүлмәсе бар, класслар, бөтен җиһазлар яңартылган. Иншалла, хәзер төзелеш дәвам ителә. Киләчәктә 5000 квадратный метр булырга тиеш безнең Мухаммадиябез. Һәм нәрсәсе белән аерыла? Хәзер вакытта 1200 шәкертебез бар. 230 очник. Э, Укыту татар телендә. Ләкин шундый бер проблема бар, безнең дипломыбыз урта белем бирәбез, диплом буенча. Иншалла, киләсе елларда лицензиягә ия булсак, безнең шундый хыялыбыз бар, берничә теге факультет булдырырга. Бәлки татфак, бәлки педагогика булыр. Һәм теге кайбер теге милли җанлы кешеләргә мин теге әйткән идем, вот сез булдырмадыгыз, муллаларыбыз булдырыр иншалла, милли институт булачак киләчәктә. Теге нишләп без булдыра алмыйбыз? Ну, 90-нчы еллардан бирле булдыра алмадыгыз. 17 э, елдан алып безнең бөтен вәгазьләребез татар телендә алып барыла. Аннан соң без хәзер дә татар телендә дәвам итәбез безнең мәдрәсәбезне. Иншалла, Э, факультетларны булдырсак, институт булса, иншалла, вот менә дигән милли институт барлыкка киләчәк, шулай бит? Шундый хыялларыбыз бар. Э, теге бик күп теге сөйләп булмый. Беренче чиратта эшләргә кирәк. Беренче чиратта чыннан да, мәсәлән, Россия ислам университетын күрсәтте, анда татар э, дәреслекләре чыгарды, курслар бар. Чыннан да, минемчә, инде бу теге Мөхәммәдиядә инде үзенең юнәлешен алып китер. Чөнки бөтен башка проблема бар. Мәсәлән, диплом бирәбез, ул авылга кайтып Мәктәптә дә укыта алмый, чөнки аның диплом туры килми. Аннан соң академиягә дә керә алмый. Мәсәлән, 5 ел укыган, гарәпчәсе бик әйбәт, академиядә менә дигән укырлык шәкерт, ләкин югары белем булмаганга күрә ул керә алмый. Тагын РИОга керергә кирәк. Ул әйтә, мин бит теге алардан зәгыйфьрәк түгел. Нишләп сез кимсетәсез, теге мыскыл итәсез мине кебек, ул бармый, дәвам итми, теге имам гади генә мулла булып кала. Шуңа күрә без уйладык, барыбер 5 ел укытабыз. Нишләп ул теге высшее образование булмасын? Әлбәттә, төрле форумнар турында без әйттек. Теге яшьләр арасындагы форум, лекторийлар, муслим кыз дигән, иман, айман дип әйтәбез. Э, теге төрле проектлар алар теге атнада берничә тапкыр уза дип әйтеп була. Э, Булгарда лагерь үткәрәбез. Э, Зәкят фондыбыз эшләде, Аллаһ шөкер. Һәм ассызыклап әйтесем килә, әйтесем килә нәрсә турында, теге колл-центр. Безнең колл-центр бар. Анда галим хәзрәтләребез утыра. Чамалап 10 э, мең шалтырату булды бер елда. 10 мең сорауга җавап бирелде дигән сүз. Аллаһ шөкер, ул международный, теге бигрәк тә Кавказ республикалардан шалтыратучылар бик күп. Мәсәлән, хатын-кызлар, теге гаилә мәсьәләсе булса, ул шунда шалтырата алмый, беркемгә мөрәҗәгать итә алмый, чөнки бер-берсен таныйлар. Шуңа күрә ул теге рәхәтләнеп монда шалтыратып, аңлата, теге фәтва сорый. Э, шалтыратучылар бик күп булды. Э, теге медиа проекты, социальные сети, теге аккаунт, 43 аккаунт, аккаунтыбыз бар. Э, Хузур ТВ, Аллаһ шөкер, Ислам Тудей, Азан, Дин, Мәгыйшәт, Умма газеталар басыла, дәвам итәбез. Теге школа одного дня, онда да э, теге ике сезон елда 160 кеше укыды. Һәрбер атнада бер дәрес, Җиде атна дәвамында булганнар. Э, төрле лекторийлар, әлбәттә, мин үзем дә КФУга барып, теге лекцияләр укыдым. Мигрантлар белән без эшлибез. Э, ләкин быел 12 мәчет генә ачылды. Мәсәлән, былтыр теге 30 мәчет әйтсәк, быел 12 мәчет бер яктан теге азайды кебек, икенче яктан сөендерә. Чөнки ихтыяҗ калмады дигән сүз. Чөнки мәчетләр ихтыяҗга карап төзелә. Мәсәлән, Казанда, Казанда 81 мәхәллә эшләп килә. 81 мәхәллә бар Казанда гына. Республикабызда 1500 дән артык мәчетебез бар. Димәк, хәзер мәчет төзү түгел, аны тулыландыру мөһимрәк. Аның сыйфатын үзгәртү турында уйларга кирәк. Э, икенче яктан бу сөендерә. Аннан соң безнең президентыбызның шундый матур сүзе бар. Нәрсә ул әйтте? Хәләл лайфстайл. Хәләл как образ жизни, шулай бит? Э, бу уртак проектыбыз. Иншалла, АПМРФка да бик зур рәхмәт. Хәзер вакытта җиде сәүдә үзәгендә мусалля, мәчет дип әйтеп булмый, теге э, гыйбадәтханәләр ачылды, булдырылды. Аларга да бик зур рәхмәт. Иншалла, өч э, сәүдә үзәге калды. Аларны тамамлап, иншалла, бу проект тамам булачак. Э, нәшрият турында, нәшрият турында сез үзегез дә яхшырак беләсез, нинди китаплар басылды. Бик күп китаплар басыла. Хәзерге вакытта Wildberries, Озон, Казан Экспресс, Читай город, Литрес аркылы сатыла. Алырга мөмкинчелек бар. Закат турында әйтсәк, закат монда бик күп язылган, гошер турында. Гошер да бик, мәсәлән, быел 577 тонна гошер садака җыелды. Ул безнең өчен бик мөһим, чөнки мәдрәсәләребезгә җибәрелә. Ул зур булышу, мәдрәсәләребезгә зур булышу. Рамазанда 9 республика күләм ифтар, ягъни авыр булса да, беләбез бит, мәктәп мәсьәләсе 175 нче мәктәптә дә булган хәл. Шуңа карамастан без барыбер аны үткәрдек. Быел юбилейный булырга тиеш, 10 тапкыр республика күләм ифтар булачак. Һәм иншалла бергәләшеп матур иттереп аны уздырырга кирәк була. Хәләл турында, закат, вакыф системасы, әлбәттә, системабыз эшли, үсә, ел саен үзгәрешләр бар. Э, спортка килсәк, спорт, әлбәттә, былтыр күп чаралар чараларда катнаша алмадык, үткәрә алмадык, ләкин барыбер теге татар көрәше Чаллыда узды. Э, аннан соң бөтен мухтасипларыбыз ГТО нормаларын тапшырды. Әле генә узган атнада теге безнең значоклар э, кайтты Мәскәүдән. Аннан соң международный э, экспедиция, экспедицияне булдырдык, без Эльбруска бардык. Анда берничә э, епархия вәкилләре булды, хәзрәтләребез, мин үзем катнаштым, безнең Салих хәзрәт имам буларак. Аллаһ шөкер, җиңдек, чыктык. Салкын булса да, авыр булса да, иншалла киләсе елларда да тагын насып булсын. Алла бирсен. Э, марафоннарда, аннан Салих хәзрәтебез э, Түбән Кама мухтасибы, мәсәлән, быел марафон, э, международный марафонда Стамбулда катнашты. Аннан соң алар белән бергәләшеп без полумарафонда катнаштык октябрь аенда. Иншалла хәзер ниятләнәбез май аенда теге тулы марафонны узарга хәзрәтләр белән бергәләшеп. Ничә километр була инде ул хәзрәт? Ну, тулы марафон 42 була. 42. 42 була. Ләкин теге кемдер белмәс кем ки шулай. Юк, кемдер 10 километрга да марафон дип әйтә. Марафон дип әйтсәк, 42 километр 195 метр булып санала. Ярым марафон 21 100 метр. Әлбәттә, анда чаралар бик күп булды. Алга трейл, Милли моң, Биләл мульти, иншалла, беренче гыйнвардан тагын теге форсаттан файдаланып, беренче гыйнвардан күрсәтү башланачак. Һәм иң мөһиме, әлбәттә, Казан басмабыз басылачак. Теге оригинальный шрифт белән мировой стандартка туры китерелеп, караганда шул ук иске борынгы Казан басмабыз сыман булачак, ләкин теге дөнья стандартына туры килә торган булачак, Алла бирсә. Һәм кыскача э, нәтиҗәләр шулай. Менә сез э, әйтеп киттегез э, Булат хәзрәт, Идрис хәзрәтне, аларның шундый менә югары дәрәҗәләргә ирешүләр турында. АЮФ сертификаты. Әйе, ләкин гомумән Татарстандагы хәзерге мөселман дин гыйлеме ул нинди дәрәҗәдә, сез ничәрәк бәялисез? Мәсәлән, чыннан да бар мәчет каршындагы мәдрәсәләребез бар, Мөхәммәдия урта бүгенге көндә менә инде Алла бирсә сез лицензия алсак, югары уку йорты итеп ясау нияте белән дип әйттегез. Юк, безнең бер университетыбыз бар, эшли хәзер, хәзер икенчесе була. Юк, мин әле татар телендә, татар телендә әйтмим, Мөхәммәдия турында, аннан соң мәсәлән, югары уку йортлары һәм инде менә докторантура һәм магистратура булган бие турында. Гомумән, шушы мөселман дин гыйлеме дәрәҗәсен ничек бәялисез? Менә сез бит гомумән йөрисез, карыйсыз. Мәдрәсәләр бер бар, әйе. Теория относительности дигән әйбер бар бит. Хәзер әгәр дә 90 90 елларга кайтып карасак, әлбәттә, үсеш бар, үзгәрешләр күп. Ләкин, мәсәлән, Әл-Әзһар кебек шундый университетлар белән чагыштырсак, әле эшләргә кирәк. Без туктамыйбыз, дәвам итәбез. Аннан соң шундый әйбер бар, әлбәттә, халкыбызгамы хас, теге кемгә ул хас, теге ялкаулык. Э, иске борынгы китапларны укысак, анда мәсәлән бер гаиләдә 6-10 бала булган, шулай бит? Һәм иң акыллы баланы сайлап, теге э, әти әни әйтә иде, әйдәгез бу безнең зәкятыбыз булсын, дин юлында галим булсын, иншалла, башка балалар теге бакчада, теге кырда эшләсен, бер балага булышсын. Ул Әл-Әзһәргә, Бухарага барсын, укысын, укып теге зур галим булсын. Чөнки кыйбат иде укырга да. Ә хәзер вакытта киресенчә. Малаем доктор булсын, табиб булсын, педагог булсын, юрист булсын, әллә кем булсын, бер нәрсәгә ярамаган баланы әйдә теге мәдрәсәгә барсын инде. Вот шундый фикеребез үзгәрсә, иншалла, зур үзгәрешләр булачак. Чөнки хафизлыкка да балалар әз килә. Бу бит безнең теге проблемабыз гына түгел, халкыбызның проблемы дип әйтеп була. 11 класстан соң килеп ятларга бик авыр. Төркиядә, Пакистанда, теге чит илләрдә анда бит бала чагында ятлыйлар, аннан соң гына университетка баралар. Ә безнекеләр 17 яшьтә килеп университетка, әйдә Коръән ятлыйм әле. Һәм бик авырсынып ятлый. Ә ничә яшьтән менә татар баласын Бәлки хәзер бит мәчетләрдә дә мөмкинчелек бар. Бер хафизны табасыз да, Апанай мәчетендә курслар, безнең Тынычлык мәчетендә курслар уза. Мөрәҗәгать итәсез дә, вот Коръән ятлыйсым килә, мәктәптән соң теге секция сыман шулай э, мәктәптә укыганда ятласак, ул күпкә җиңелрәк булачак. Чыннан да безнең түгәрәкләр бик күп, шул бер түгәрәк итеп алып, хәтта ки э, җибәрсәк тә. Мәсәлән, гомумән э, алганда, Дини нәзарәтнең голәмәләр шурасы бар, э, безнең, әлхәмдүлилләһ, хафизларыбыз шулай да бар, фән докторлары бар. Без, Аллага шөкер, намаз вакытларын бер тәртипкә сала алдык. Әмма бу да бит үзенә күрә бер үзебезнең гыйлем дәрәҗәсен күрсәтеп тора. Менә шул, шул яктан әйтәсем килә тагын. Әлбәттә, әгәр дә без Революциягә кадәр карасак, әлбәттә, безнең дәрәҗәбез бик түбән хәзерге вакытта. Чөнки Мәрҗани язган китапларга карасак, теге бик тирән э, э, гыйлемнәренә сокланып карыйбыз. Тик ничек язганнар, шундый галимнәребез булган. Муса, шул ук Муса Бигиев, ул бит ун кыраат буенча зур галим, аның теге китап кайбер фикерләре белән теге э, кабул итмәсәм дә кайбер фикерләрне, ләкин кыраат Фәнендә, кыраатта ул бик зур оста иде, остаз иде. Ун кыраат буенча аның китаплары бар. Шуңа күрә хәзерге вакытта без бик зәгыйфь. Ләкин 90 нчы елларга карап карасак, кайтып карасак, үсеш бар, Аллаһка шөкер. Һәм иншалла без дәвам итәбез. Әле генә бит 17 нче елда гына академия төзелә башлады. Әле генә ачылды. Становление бара дип әйтеп була. Шуңа күрә үзгәреш бар. Башка регионнар белән чагыштырсак, без бик югары дәрәҗәдә. Э, Аллаһ шөкер, Дагестанда да, Чечня алар бик көчле, теге Ингушетия булсын. Ләкин теге Россиядә шундый урыннар, теге Кавказ һәм Татарстан кебек юк. Бөтен урыннарда шундый мөмкинчелек тә юк. Дәрәҗәбез бар, ләкин шуның белән канәгать булмыйча дәвам итәргә кирәк. Шулай менә инде йомгак ясаганда бик күп кенә проектлар турында сөйләп кителде, Аллага шөкер. Әмма шулай да э, Диния нәзарәтенең җәмгыятькә рухи әхлакый тәрбия бирүдә э, роле ниндиерәк? Менә ул аның ничәрәк теге юлы, юнәлеше дип әйтик инде. Бу беренче сорау һәм икенче сорау инде менә бездә кунакта булу сәбәпле сорыйсым килә. Гомумән, мәсәлән, шушы эшнең бер өлешен э, Хозур медиа холдингы да алып бара бит инде. Аның эшеннән сез канәгатьме, ничегрәк аның э, нәтиҗәсен күрәсез? Аллаһка шөкер, әле генә сезне теге мактап әйттем бит, э, социальный сетьлар турында ниләр китаплар басыла, Аллаһка шөкер. Һәм урыны беренче сорауга кайтсак, беренче өлешенә. Әйе. Татар халкыбызны ислам саклады. Кемдер әйтә, вот татарлар арасында башка дин вәкилләре бар. Э, ләкин күпчелектә э, без бит мөселманнар. Беренче китабыбыз э, әдәбиятта ул Кыса Юсуф дип әйтеп була шулай бит. Коръәннән алынган бер сүрә ул Юсуф сүрәсе турында. Татарның әдәби һәйкәле дип тә йөртәләр инде. Әйе, беренче җырлау булсын, мунаҗәтләр булган, алар да дин турында. Мәсәлән, мәдәният сүзе ул кайдан килә? Мәдинә сүзеннән килә, шулай. Иң беренче мәдәни шәһәр ул Мәдинә бу пәйгамбәребезнең шәһәре булган. Шуңа күрә безнең халкыбыз, телебез, милләтебез дингә таянган. Таян, таян, таяна, нигезләнә. Һәм 100 ел элек татар театры эстрадасы булмаган, китапханәләре булмаган нәрсә булды? Мәчетләр булды, мәдрәсәләр эшләде. Шул ук Тукай ул бит зур Оксфордларда укымаган. Мәдрәсәләрдән чыккан олы шагыйребез. Шуңа күрә дин булмаса, милләтебез дә булмый. Телебезне дин саклый. Телебез дә динебезне саклаячак, Алла бирсә. Иншалла. Чыннан, чыннан да беренче хәтта ки театр труппасы да һәвәскәрләр булган һәм күбесенең теге дини гыйлеме булган бу бу да. Бөтенесе бит мәдрәсәләрдән чыккан алар, ул университетта укымаганнар. Әйе, әйе, чыннан да, чыннан да. Инде э, менә проектлар арасында татар теле, татар теле дигән сүзләр күп яңгырады. Э, ләкин шулай да ни өчен Диния нәзарәте үз өстенә татар телле мөхитне булдыру һәм саклау буенча җаваплылыкны алды. Тирәнрәк. Юк, исеме өстендә бит, бит Татарстан җөмһүрияте дип әйтәбез, Татарстан Диния нәзарәте. Теге аннан соң кемдер динебездә милләтләр юк. Ярар, дөрес, беренче чиратта без тәкъвалыкка карап бәя бирәбез. Ләкин милләтләр юк дигәндә без хәзер татарчабызны онытып, урысчагамы күчәргә тиеш? Кайсы теленә күчәргә тиеш? Әйе, шуңа күрә мөһим түгел икән, әйдәгез татарчага күчеп дәвам итик. Чөнки мәчетләребездә игътибар итсәк, сорау буенча берничә мәчеттә генә, санаулы мәчетләрдә генә яшьләр, әйдә урысча вәгазь сөйләгез дип әйтә. Күпчелектә бит татарча алып барылды һәм алып барыла. Мәсәлән, бер Чечняга барсак, анда бит сорап торучы юк, без теге җомгада катнаштык, анда аңлыйсызмы, юкмы, аларга барыбер үз телендә алып баралар. Аннан соң теге чеченнәр, шул ук чеченнәр безгә сез татарлар кызык, бер 50 кешелек бер автобуста э, анда ике чечен 48 э, башка милләттән кеше булса, без гет оялмыйча акырып-акырып үз телебездә сөйләшәбез. Ә сез татарлар киресенчә, 48 татар булса, ике башка милләт вәкиле, алар хөрмәтенә сез урысчага күчәсез. Инде аннан соң башка милләтләр оялып тормый. Мәсәлән, теге э, армянская церковь, теге Җәлил хәзрәт гел шул мисалны китерә. Армянская церковь, э, грузинская церковь, шулай бит? Ә нишләп теге мәчеттә татарча теге э, татарча татар теле яңгырамасын, булмасын? Чөнки бу тел ул безне э, динебезне саклый, ул саклады да. Мәсәлән, Россия уртасында нишләп без теге э, чукындыру бик көчле булды, алып барылды. Без бит үскәндә дә белеп тордык, ә юк, без икенче милләт, безнең гореф-гадәтләр, безгә хас гореф-гадәтләребез бар, безнең бөтен башка динебез бар, безнең пиамбарыбыз бар. Теге татарча аралашып, шуны өйрәнә идек, шулай бит? Тел ул барыбер динебезне саклый. Кем нәрсә әйтсә дә, шуңа күрә Раббыбыз юкка гына әйтмәгән бит. Ваҗална шуба ва кабаиля. Теге төрле халыкларга, теге милләтләргә мин сезне бүлеп яралттым, бар иттем. Литаарафу, бер-берегезне танырсыз дип. Ә менә э, сезнең хәзер инде тәҗрибә, әлхәмдүлилләһ, бик күп, менә мөфтиятнең проектлары күп, татар халкы турында да өйрәнелде, татар халкының э, горефләре турында, аның тарихы турында өйрәнелде. Бүгенге көндә татар халкына үзенең милли йөзен, менә бөтенлеген ничек саклап калырга бар, ничек саклап калып була гомумән? Исламсыз булмый. Исламсыз булмый. Чөнки кемдер әйтә, әлбәттә, чукындыруга кайтсак, э, теге җан исәбендә соңгы хәзерге түгел, соңгы җан исәбендә ялгышмасам 30 мең керәшен татарлар бар теге Татарстанда. Ул бит күп түгел. Аннан соң шундый сорау туа, нишләп 18 гасырга кадәр аларга хас теге зур христиан зиратлары юк республикабызда? Мусульман зиратлары бар. Чөнки без күп табабыз теге вот Крәшен авылы, ләкин анда имам булган, шәһадәтнамә алган, мисал өчен Кукмара районында шәһадәтнамәсе бар, исеме э, мусульманча булмаса да, ул уже рәсми имам булып торган шунда. Димәк, э, теге кәгазьдә христиан булса да, чынбарлыкта алар теге исламны югалтмаганнар. Динебез ул милләтебезне саклады гомер буе. Һәм киресенчә, милләтебез дә динебезне саклады. Бу бергә булса, иншалла, бу зур көч. Алайса инде алдагы сорауга да күчим. Э, Татарстандагы хәзерге мөселман яшьләре өметлеме? Ничек уйлыйсыз дип язылган. Э, ни өчен генә әйтәм, э, менә сез әйттегез, безнең бүгенге көндә әгәр дә бераз гына өметлерәк яшьләр бар икән, аларны табиб итеп җибәрәләр име, яки анда физика галиме, яки тагын нәрсә, һәм инде э, ялкаурак булса, ярар, сиңа мәдрәсә дә җитеп тора дигән. Әмма шулай да картина гомумән сезнең алдыгызда, бик күп яшьләр белән эшлисез, э, мөфтиятнең хәтта ки үзенең дә яшьләр бүлеге, э, яшьләр бүлеге бар, ул бик күп проектлар эшләп килә һәм шуннан чыгып булса да, гомумән картина Татарстан, Россия буенча менә Татарстанның татар мөселман егетләре, яшьләре өметлеме? Өметсез шайтан гына дип әйтәләр бит. Әлбәттә, өмет бар. Э, аннан соң нәрсә белән чагыштырабыз? Әлбәттә, кая гына карасак да, өметле яшьләребез бик күп. Бары тик дин белеме җитми. Чөнки Коръәнгә таянып физиканы, химияне өйрәнсәк, ул күпкә көчлерәк була, файдалырак була. Э, бу ике фәнне дөньяны да, ахирәтне дә берләштерергә кирәк. Берләштерә алсак, иншалла, киләчәктә дә өмет бар, әлбәттә, өметсез түгел, без бит дөньяда әле. Иң гөнаһкар кеше, иң гөнаһлы кеше дә аның тәүбә ишеге ачык әле. Тәүбә кыла ала, шуңа күрә өмет бар. Үлгәнчегә кадәр, гарәпчә хәлү гаргар теге, үлгәнчегә кадәр дип әйтелә. Шуңа күрә өмет бар. Аннан соң якшәмбе саен Зәңгәр мәчетендә дәрес, дәресләр алып бара идем. Теге яшьләр килә, кызыклы-кызыклы сораулар бирә. Аннан соң кайбер яшьләр теге Телеграмда ниндидер каналлар алып бара. Мин теге укып барам, карыйм, бик тирән фикерләргә ия, ия егетләр бар арабызда. Болай карыйсың теге тыйнак кебек теге яшь егет яза башлады, башласа шундый тирән тирән фикерләр яңгырый аннан. Шуңа күрә яшьләребез өметле, безнең халкыбыз бик надан түгел. Без гел теге китаплы халык булдык, шулай бит? Революциягә кадәр, теге Рафик хәзрәт әйтмешли, 30 мең төрле китап бастырдык Татарстанда гына. 30 мең төрле исем китап. Башка халыкларда шундый мактанырлык әйберләр юк бит. Беренчеләрдән булып Коръән бастырдык, дөньяда беренчеләрдән булып Коръән без бастырдык. Галимнәребез Мәккәдә дә Мухаммад Мурат Рамзи булсын, Абдурашид Ибрагимов булсын Япониядә беренче мәчет салдыра. Кая гына карасак, безнең галимнәребез бар, аларны таныганнар, иншалла киләчәктә галимнәребезне үстереп, таныттырырга насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Камил хәзрәт, менә күптән түгел генә оста вагазчы э, конкурсы үтте. Әлхәмдүлилләһ, күрдек анда да менә үзебезнең өметле яшьләребезне. Һәм күбесе сайлаган иде заманча технологияләр дигән теманы. Бу хатын-кызларда да күренде, егетләрдә дә күренде. Алар инде замана технологияләр шул булсын телефон, булсын телевизор, булсын яки анда уже ниндидер нано-нано технологияләр булсын, алар турында сөйләделәр. Шулай да Э, бар бит заманча технологияләр, бар замана кешеләре дип әйтәләр. Менә замана мөселманы ул нинди булырга тиеш бүгенге көндә, бүгенге күзлектән караганда? Беренче чиратта ул бүген генә түгел, һәрвакыт Аллаһ субхану тааля әйтә, "Ва ма яттакиллаһ", кем таква булса, яҗәл ләһу махраҗа, Аллаһ чыга торган юлны күрсәтер, бирер, ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб. Ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр, ризык бирер. Шуңа күрә беренче чиратта без таква булсак, Раббыбызны тыңласак, аннан гына курыксак, иншалла, бәхетле булырбыз. Чөнки кыйммәтләр беркайчан да үзгәрми, мөселман. Кыйммәтләр үзгәрми, шул ук теге ялган ул һәрвакыт теге начар булган. Дөреслек ул һәрвакыт яхшы булган, шулай бит? Һәрвакыт безгә батырлык җитми. Шуңа күрә без теге туган батыр турында сөйләшә башладык. Э, шуңа күрә беренче чиратта э, таквалык. Һәм бер вакыт мин теге докторский э, магистратураны тәмамлагач, докторантурага кергәч, Исмаил Бүлбүл, андагы укытучы миңа шулай сөйләде, иншалла сатаналь дәрәҗә доктора ва ма фаукаха. Иншалла доктор да булырсың һәм шуннан да өстенрәк дәрәҗәгә ия булырсың дип әйтте. Мин әйтәм, нәрсә өстенрәк, хәзер доктор, хәзер ярар теге светский монда кандидатский бар, аннан соң докторский теге профессор әллә кем. Э, монда бит докторантурадан теге өстенрәк дәрәҗә юк кебек. Ума фаукаха мин теге сорыйм, нәрсә өстенрәк ул? Ридауллаһ, Аллаһның ризалыгы ди. Доктор булырсың әлбәттә дип әйтә. Ләкин аннан өстенрәк дәрәҗә дә насыйп булсын сиңа дип әйтәм. Нинди ул дәрәҗә? Ридауллаһ, Аллаһның ризалыгы. Аллаһ разый булса, димәк, без заманча шундый кыйммәтләр алар беркайчан үзгәрми. Амин, шулай булсын. Һәм һәрберебезгә Аллаһтан ризалыгын алырга насыйп булсын. Инде шушы дөнья турында сөйләшә башлагач, ул чыннан да менә күп кырлы, аның теге без бу ягын да күрәбез, теге ягын да, эшебез дә бар, гаиләбез дә бар. Әмма күп кеше хәзерге көндә эштән тыш үзенә хоббилар таба башлады, төрле юнәлешләрдә эшлиләр һәм иң шундый теге киң таралганы ул менә кичләрен спортзалларга йөриләр. Сез үзегез дә спортчы буларак дип әйтик инде, зур үрнәк булып торасыз. Менә любитель дип. Шулай да ислам исламның менә спортка караша берәр төрле карашы бармы спортка карата? Әлбәттә, башка теге диннәрдә дип әйтик, теге дин вәкилләре теге сөйлиләр. Теге, мәсәлән, аларда теге монашество таралган, бик теге шундый риваятләр дә юк дип әйтеп була. Ләкин безнең динебездә пәйгамбәребез үзе үрнәк күрсәткән. Руканы турында э, хәдисләр укысак, үзе керешкән. Гайша анабыз белән теге алар теге, э, теге ярышлар үткәргәннәр, шулай бит? Пәйгамбәребез теге ук, укны атка менү, теге йөзү турында теге хәдисләр бик күп. Шуңа күрә динебез үзе өнди. Аннан соң шундый бер фән бар, теге заманча әйтсәк, илмуд дифа, наука самообороны, илмуд дифа. Э, әлбәттә, теге аннан соң теге әкиятләребездә дә батырлар турында гел теге уңай яктан батырлар күрсәтелә. Шулай бит. Шуңа күрә динебез үзе өнди һәм пәйгамбәребез үрнәк белән үзе күрсәтте. Шуңа күрә без әйтәбез, көрәшү, теге спорт белән шөгыльләнү, сәламәт булу суннәт, пәйгамбәребезнең суннәте. Әгәр дә без аны шул ният белән эшләсәк, иншалла, савапка да ия булабыз. Аллаһ да бездән разый булачак. Туган батыр да инде юкка гына барлыкка килмәгән, ул да бит инде батыр э, образын. Балаларыбызда шундый, балаларыбызда шундый образ җитми. Иншалла, шундый образны булдырырга кирәк алар өчен. Сез менә һәвәскәр дип әйтсәгез дә, без сезне барыбер дә джиу-джитсу остасы буларак теге үзебезгә күз алдына китерәбез, беләбез. Шулай да ислам дине менә берәр төрле спорт юнәлешен сайлаганда берәр төрле критерийлар бирәме? Юк, әлбәттә, критерийлар бар. Әгәр дә бер таләпләр ниндирәк алайса? Әлбәттә, ул спортка гына түгел, бөтен якка кагыла торган теге мәсьәләләр, гаурат мәсьәләсе. Әгәр дә гаурат ачык булса, мәсәлән, харам эшләп, теге суннәт эшлим дип харамга керү ярамый. Шулай бит? Хәзер ул әйтә, спорт та суннәт, но монысы бит гаурат күрсәтү бит харам. Теге чагыштырып булмый, шуңа күрә теге харамдан тыелу ул мөһимрәк. Гаурат мәсьәләсе, аннан соң теге бокс сыман, теге бокс белән шөгыльләнү дип әйтәләр, әгәр дә спорт залда шөгыльләнсәң, теге тренировкага катнашсаң бер хәл. Ләкин бер-беребезгә теге тибеп, биткә биреп, ул бирү ул динебездә тыела. Чөнки шул турында хәдисләр дә бар. Ләкин башка мәсьәләләрдә теге башка спортны без сайлый алабыз, без ирекле. Теге атлетикамы булсын, теге йөзүме, теге атка теге әйтә алмыйм, теге төрле-төрле спорт төрләре бар. Ләкин алар арасыннан э, теге исламга туры килә торганнарны сайларга кирәк. Ә менә татар кылычы дип әйттегез, э, хәтта ки әле үзегез аның буенча фәнни эш тә яза идегез. Аның киләчәге ничегрәк, бәлки аның буенча да теге киләчәктә э, спорт секцияләр барлыкка китереп буладыр. Бу бәлки теге этнофитнес сыман булса, ул бәлки булыр. Ләкин кайбер җитәкчеләргә керсән, теге зур кешеләр, мәсәлән, аны теге катана тора, шундый теге подставкада матур теге катана. Вот чөнки без бөтенебез кинода аны күргән, куллана алмасак та, вот катана бик матур. Яисә теге казачья шашка теге диварда асылып тора. Ә нишләп теге татар кылычы булмасын? Кеше аны куллана алмаса да, ул бит безнең тамырларыбыз, а вот бабаларыбыз шундый кылыч белән, аларда шундый кылыч булган, батырларыбыз шундый кылыч булган, Кол Шәриф тә шундый кылыч белән теге йөргәндер. Э, шуның өчен аны булдырырга кирәк, чөнки ул югалды дип әйтеп була. Берничә генә санаулы музейда ул саклана. Хәзер без 14 кына кылычны таптык дип әйтеп була, төрле музейларда алар саклана. Иншалла бу образны, ләкин без шул турында күз алдыбызда ул юк татар кылычы. Иң мөһим минем теге э, вазыйфам дип әйтеп була, бу образны кайтару. Кылыч уже булмаса да, һәрбер татарга татар кылыч әйткәндә, кемдер әйтә, неужели татарда кылыч та бар? Ә ничек ул булмасын? Шундый халыкта ничек кылыч булмасын? Татар кылычы дигәндә, сезнең күз алдында шундый аның образы булырга тиеш. Шундый образ булдырылса, димәк, мин нәтиҗәгә ирештем. Аллаһ Тәгалә бу фәнни эшегезне дә ахырга кадәр җиткерергә насыйп әйләсен, иншалла. Без дә э, шул турыда инде күбрәк белеп, үзебезнең тарих, тарихыбыз турында, горефебез турында, мәдәниятебез турында күбрәк белергә насыйп булсын. Э, Камил хәзрәт, инде менә чыгышыбыз э, ахырга якынлаша. Үзебезнең караучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга үзегезнең хәер-нәсыйхәтләрегезне әйтеп китсәгез иде. Кыскача гына әлеге әңгәмәдә мин аны әйтеп уздым. Бер аят. Ва мә яттакиллаһ, кем тәкъва булса, Аллаһтан курыкса, яҗәл ләһу махраҗа. Әгәр дә без тәкъва булсак, Аллаһ субхана ва тааля бу кешегә яҗәл ләһу махраҗа чыга торган юлны күрсәтер. Вә ярзукһу мин хайсу ла яхтасиб, һәм үзе ризыкландырыр. Ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр дип әйтә. Шуңа күрә беренче чиратта тәкъва булыйк һәм иншалла Раббыбыздан, Раббыбыз да бездән разый булачак. Иншалла. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, бүгенге чыгарылышыбыз да ахырына якынлашты. Ул сезгә файдалы булгандыр дип өметләнеп калабыз, исегезгә төшерәбез. Студиябездә кунакта Безнең олуг галимебез Татарстан Республикасы мөселманнары Диния нәзарәте рәисе, мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин. Камил хәзрәт, сезгә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә алдагы көннәрегездә дә уңышлар насыйп итсен. Үзебезнең халкыбызга да инде шушы динне таратуда зур уңышлар насыйп итсен. Һәм инде үзегез әйткәнчә, һәрберебезгә дә Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешергә насыйп булса иде. Амин. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Һәм инде сезнең белән дә алдагы көннәрдә дә шушы студиядә күрешергә насыйп булсын. Әссәламү галәйкүм ва рахматуллаһи ва баракатуху.